опережением идем графика. Сейчас не бюллетень. Тиргеклердеги бюллетеннерни Татарстан Үзек сайлау комиссиясы рейси шәхсән кабул итеп ала. Андрей Кондратьев өчен бу яңа вазифасындагы беренче шушындый тәҗрибә. Тавыш бирү өчен әзерләнгән һәр кагаз исәптә. Нормальный бюллетень алу өчен печатный машинада бар технологический требования нормативлар. Шуңа күрә без аларны атыйбыз приладочный куллану листлары дип. Ул листлар безнең бөтенесе бергә җыела, бюллетеньнең печать башыннан ахырына кадәр. Аннары шушында ук полиграфиядә ваклап туралып юк ителә. Әзер бюллетень менә шушындый кыяфәттә. Махсус штрихлы шелтәре бар бу саклык чарасы. Республика өчен әлеге кагазларны махсус 2 телдә, русча һәм татарча ясаганнар. Сегодня у нас, я бы так сказал, один из самых торжественных дней. Бүген тантаналы көннәрнең берсе дияр идем. Тавыш бирү системасында бюллетеннарны вакытыннан алда өлгерттек. Күзәтүчеләрдән ел сайын сайлыйбыз дигәнне ишетергә мөмкин. Тик менә мондый төзәтмәләр өчен тавыш бирү соңгы 26 елда беренче тапкыр уза. Менә шул рәвешле 3 миллионга якын бюллетень Казаннан территориаль комиссияләргә таратыла. Алар исә үз чиратында әлеге кагазларны участок сайлау комиссияләренә бүлеп бирергә тиеш, әлеге эшләрнең барысында 23 июньгә кадәр бетерергә җыйналар. Бюллетеньнәргә үз тавышын Татарстан халкы 25 июньнән 1 июльгә кадәр бирә ала. Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү шушы вакытка билгеләнгән. Өйдәндә участокка барып та үз фикереңне әйтеп була. Барлык очракларда да куркынычсызлык чаралары көчәйтелә. Битлек перчатка гына түгел, бюллетеньнарны махсус пакетка салып бирәчәкләр. Халык әзер. Барып кайтарга кирәк инде, обязательно. Нәрсә инде, бөтен кеше бара бит. Барабыз. Аллага берсә. Пока еще не решали. Әле белмибез, ирем белән сөйләшергә кирәк. Барсак, бөтен гаиләбез белән барачакбыз. Пойти-то мы собираемся, не то. Барырга җыенабыз, хатын да, балалар да барачак. Бу безнең конституция, шуңа без тавыш бирергә тиеш. Һәркемнең үз фикере. Мин бу төзәтмәләрне файдалы дип саныйм. Обязательно сходим. И вот постараемся правильно проголосовать. Сайлаучылар алдында бары тик бер сорау. Россия Конституциясендәге үзгәрешләрне хуплыйсызмы? Җаваплары исә икәү генә: әйе яки юк. Тавыш бирү өчен бу шакмакка теләсә нинди билге кую җитә. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.